Узган ялда Күгәрсен районының тағы бер авылы халкы үз туган тупрагында авылдаштарын йыйды. Тарихи белешмәләр буенча 18-нче буаттың 70-нче елдарында Ямле Агыдел ярында Ямантау тауы астында барлыкка килгән Һөеш авылы вакытында гөрләп яшәй. Әмма ләкин 20-нче буаттың 80-нче елдары сырында авыл бөтенләйгә карталардан югала дисәк хата булмады. Сөнки перспективаһыз авыл дигән хәбәрдар быга өстәп яңа төзелә башлаган Иштуган һау һаклагысы халыкты ситкә китергә мәҗбүр итә. Мәртәбәле көндә авыл урынында йыелышкан һөештәрдән очрашулары ата-бабалар истәлегенә куелган обелиск янында башланды. Кызыл мәсет имам-хатибы Рәсүл хәзрәт бәхил булгандар истәлегенә аяттар укыны. Артабан халык зыярат урынына йыелышты. Тарихи байрам мәлет Шыланайыр елгаһы буенда дәвам итте. Сыгыш яһаусылар авыл тарихы, гөрләп яшәгән осыр хакында һөйләп үттеләр. Шулай ук һөештәрдә Күгәрсен районының хакимият башлыгы Гайсаин Баев, Урал авыл биләмәһе хакимияте башлыгы Усман Кингәбаевтар котлап киттеләр. Бикбулат авыл мәдәният усагы хезмәткәрләре әзерләгән концерт байрамга тагы ла ямь өстәне. Авыл буйлап йөргән халык үз туган йорттары урындарын эзләп, истәлек дәфтәр биттәрен янә кире астылар. Бүгенге авыл урында тик бер йорт кына хакланып калган. Ул да булһа безнең коллегабыз Әсхәт Алимғоловтың атаһы халган Зәки Алимғоловтың йорты. Нигез ташлары тузып ята, карап торулары кызганыч. Авылдаштар кире кайтырдай, йөрәктәрдә яшәй ышаныс дип язып калдыра Хәлил Вәлитов Һөешемде һагынам шигырында. Яңынан авылга кайтырга теләк белдерүчеләр ер алып, уны документаль рәвештә теркәй аласактар. Безнең Һөеш авылының кешеһе Һөешев Фәнистән кызы Илүзә Һөеш авылында иң һуңгы туган бала, Һөеш авылының иң һуңгы гражданины, иң яшь гражданины Һөеш авылының. Илүзә 1995 елда туган. Әйткәндәй, киләһе усырда Һөеш авылы янында туристик комплекс төзеләсәк. Был хәбәрдар әлбиттә авыл киренән тергеҙелер дигән фекерҙәргә өмөт өҫтәй. Электр уты, яҡшы юлдар булһа, иртәгәнән ҡайтырға әҙербеҙ дип ҡыуанышты һөйөштәр. Һөйеш ауылында иҫтәлек байрамына йыйылыусы халыҡ Һүрәм ауылы старостаһы Иргәле Һөйешевкә, Урал ауыл биләмәһе башлығына, Күгәрсен район хакимиәтенә үҙ рәхмәттәрен еткерәләр.